Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямән, суы тәмен беләм. Шуңа күрә сөям, җаным, тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда әүвәл Коръән аятен укыган. Шунда белдем Рәсүлемез Мөхәммәдне ничек михнәт, җафа күргән, ничек торган. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем. Шатлык белән уйнап гомер сүргәннәрем. Абый белән бергәләшеп, кара җирне сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрем. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган авылым.